إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاه والسلام على رسوله محمد وعلى اله واصحابه اجمعين وعلى من تبعهم باحسان الى يوم الدين ثم اما بعد يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Барлык галәмнәрне юктан бар итеп, тәрбияләп торучы, адәм балаларын һәм җеннәрне бу дөньяга гыйбадәт кылыр өчен генә барлыкка китергән, гыйбадәт кылыр өчен генә бар иткән Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд-сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңел түрләреннән чыккан, яратып, сөеп әйткән салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ Раббыбыз һәр барчаларыбызга да шушы җомга вәгазьләреннән, ишеткән аятләрдән, ишеткән хадисләрдән гыйбрәт дәресләр алып, иманнарыбызны куәтләп, дөньяга ни өчен килгәнебезне яңадан бер тапкыр искә төшереп, дөньяның кыска гына бер мизгел эчендә узып китә торган бер йорт икәнлеген исебезгә төшереп, ахирәтнең мәңгелек икәнлеген уйлап, шушы ахирәт йортына әзерләнү өчен күбрәк көч кую һәм шушы юлда тырышуларны Аллаһ Раббыбыз насыйп кылса иде. Аллаһ Тәгалә әйтә: Кәллә бәл тухиббунал аҗилә ди. Юк шул. Сез яратасыз ашыгып китүчене ди. Ашыгып бик тиз китеп баручыны яратасыз ди. Гаҗилә не гаҗилә дип әйтеп, Аллаһ Тәгалә дөньяны әйтә. Кәллә бәл тухиббунал аҗилә вә тәзәрунал ахира. Һәм калдырасыз ахирәтне ди. Менә бу җәмәгать адәм баласының иң зур хатасы. Мин кәферләрнеке генә димим, хәтта мөмин мөселманнар ахирәт өчен тырышуны артка калдыралар. Беренче чиратта барыбер дөнья җәмәгать. Барыбер дөнья. Бу Аллаһның сүзе. Кәллә бәл тухиббунал гаҗилә. Сез ди яратасыз ди ашыгып китеп бара торган. Гаҗилә дигән сүз ашыгып китеп бара торган дигән сүз. Гарәп телендә шулай ук тәгәрмәчкә дә аҗәлә дип әйтәләр. Аҗәлә. Тәгәрмәч, ягъни әйләнә. Әйләнә дә һәм китеп бара. Һәм менә бу дөнья нәкъ шушылай китеп барачак. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бик күркәм бер мисал китергән. Имам Муслимнең хадисләр, сахих хадисләр җыентыгында килә шушы хадис. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, Мәд дунья фил ахирати илля мислу ма яҗ'алу ахадукум исбагаху фил ямми фәльянзур бима ярҗи. Нәрсә ул дөнья ди? Ахирәт белән чагыштырган вакытта ди. Менә без хәзер дөньяда. Күрәбез дөньядагы телевизордан булса да, берәр кая ялга барып кайтсаң да, нинди генә матур урыннар юк. Матур урыннарны күреп торабыз. Иң бай кешеләр бар дөньяда. Бал белән майда йөзә торган. Матур табигать, елга, күлләр, урманнар сокланып карап тора торган. Алтын, көмеш, зөбәрҗәт, алмаз, якут, матур киемнәр, яхшы машиналар һәм башка зиннәтләр. Күз алдына китерергә кирәк бөтен дөньядагы зиннәтне, роскошь. Күз алдына китерергә. Һәм Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, нәрсә ул дөнья ди, ахирәт белән чагыштырган вакытта ди. Сезнең ди берәрегез ди бармагын менә шушы сәббәбә, менә шушы указательный палец. Менә шушы бармакны ди, әгәр дә ди диңгез, океанга ди тыксагыз ди, Бер бармак, кулны да түгел, чумсагыз да түгел. Менә шушы бер бармакны әгәр диңгезгә, океанга чумырып аласың, артыгын түгел, бер бармакны гына. Һәм шул вакытта ди, карагыз ди. Ияреп чыккан вакытта ди, нәрсә чыга шушы бармак белән ди. Юешлек. Бармакка ияреп чыккан юешлек ул дөньядагы бөтен байлык. Анда керә матурлыгы да, саулык сәламәтлеге дә, бөтен дөньядагы зиннәтләр, матур хатыннар, матур машиналар, җир, болыннар, кырлар, Бөтен әйбер. Менә бу ди бармакка ияреп чыккан юешлек ул дөнья ди. Җәмәгать ул иң бай яши торган кешенең бер көнлек тормышы дими. Бер атналык дими, бер айлык дими, бер еллык дими. Гомере буенча җыйган байлык дими, бөтен дөньяның үзе керә шушында бер, бер бармакка ияреп чыккан суга, юешлеккә. Бөтен дөнья керә. Ә ахирәт ул диңгез һәм океан мисалында ди. Диңгез һәм океан мисалында. Бу җәмәгать мисал гына. Әле ахирәтне диңгез һәм океан белән дә чагыштырып булмый. Чөнки бу мисал. Менә җәмәгать кеше шушы дөньядагы зиннәтләргә, матурлыкка кызыгып, ахирәтенә кимчелек китереп, әле һаман бит әле вакыт чыгарып булмый бит әле менә кирәк инде хәзрәт, кирәген дә беләм, ну барыбер бит әле менә башлап җибәреп булмый бит әле дип, менә шушы куып җитеп булмый торган шәүләсе артыннан һаман йөгерә дә йөгерә адәм баласы. Шәүлә артыннан. Ә бит ахирәттә картаю юк. Бер җирең сызламый. Ашказаның да авыртмый. Тешең дә сызламый. Күзең сукыраймый. Колагың ишет саңгырауланмый. Төкрек тә юк, какрык та юк, бәдрәфкә йөрү дә юк, авыру да юк, мәшәкать тә юк, авырлык та юк, эч пошу да юк. Бер нәрсә, бер нинди мәшәкать, бер нинди кешенең күңелен борчый торган бер генә әйбер дә юк. Һәм ул мәңгелек җәмәгать. Менә күз алдына китереп карыйк. Бу дөнья бер җимерек өй. Аннан сылаганнар балчык белән, моннан сылап куялар, җил кермәсен дип, моннан тәтеп куялар. Ә янәшәдә җәмәгать. Бик зур бер матур бер дворец тора, сарай. Инде төзелеп бетеп килә. Һәм анарга әйтәләр, менә моны моның белән кайнап, менә моның белән мәшәкатьләнеп ятма инде. Менә бит синең монда нинди зур дворец дип торалар. Ләкин анарга әйләнеп тә карамый адәм баласы. Бу дөньядагы мисал. Бөтенесе бер көнне юкка чыгачак. Бер мизгел эчендә юкка чыгачак. Аллаһ Тәгалә аның турында гел искә төшереп тора. Ләкин шул ук вакытта Аллаһ Тәгалә әйтә. Кайбер кешеләр әйтергә мөмкин, әнә мөселманнар алар Ахирәт турында дип әйтә, уйлыйлар, җәннәт дип сөйлиләр дә, дөньяда аларга бер нәрсә дә кирәкми икән, дип әйтергә мөмкиннәр. Юк, бу җәмәгать, бу дөрес әйбер түгел. Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? Кул мән харрама зинаталлаһи аллати ахраҗа ли гыйбадихи ват-таййибати минар ризк. Яхшы ризыкларны, яхшы тормышны, матур, зиннәтле, бизәкле, кызыктыргыч әйберләрне кем тыйды дип әйтте? Аллаһ тыйдымы? Юк ди. Аллаһ Тәгалә харам әйберләрне генә, начар әйберләрне генә тыйган. Алар бөтенесе дә мөселманнар өчен яратылган, мөэминнәр өчен. Ләкин Аллаһ Тәгалә каршында дөньяның кадере юк. Әгәр дә ди, кадере булса ди, дөньяның кадере булса, Аллаһ Тәгалә каршында Кәфергә, ди, бер йотым су да бирмәс иде, әгәр дә черкинең бер сыңар канаты хәтле булса да, бәясе булса, ди, Аллаһ каршында. Дөньяның. Черки канаты хәтле дә бәясе юк дөньяның, Аллаһ каршында. Бер йотым су да бирмәс иде, ди, кәфергә. Ләкин карыйбыз бүгенгесе көндә. Әнә Америкада миллиардер. Миллиардер. Иң бай кешеләр, кәферләр дөньяда. Ни өчен бирә? Нумәттигухум калилән ди. Бик аз гына ди. Аларга ди бирәбез, ризыкландырабыз бик аз гына вакытка, бөтен әйберне биреп. Сумма надтаррухум иля азабин нар. Аннары ди җәһәннәмгә кайтарабыз ди. Пәйгамбәребез нәрсә дип әйтә саллаллаһу алейхи вәсәлләм? Бу хадисне дә кайбер кешеләр дөрес итеп аңламыйлар. Әд-дөнья сиҗнул муъмин ва җәннәтул кафир. Дөнья ди мөселманның төрмәсе. Дөнья мөселманның төрмәсе. Ә кәфирнең җәннәте ди. Шулай ук имам Муслим китерә шушы хадисне. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, дөнья мөмин мөселманның төрмәсе, кәфирнең җәннәте ди. Турыдан туры әгәр аңласаң, мөселман кеше бу дөньяда азапланып, азапланып яшәргә тиеш тә, аннары соң җәннәттә генә рәхәтләнергә тиеш дип уйларга мөмкин. Кәфер бу дөньяда рәхәтләнеп яши дә, аннары соң җәһәннәм анарга дип. Ләкин төрлесе бар. Кәферләр дә дөньяда мәшәкать күрә, авырлык күрә, мөселманнар да рәхәт күреп яши. Мөселманнар да авырлык күрә, кәферләр дә авырлык күрә. Алай ансы да булырга мөмкин. Ләкин җәмәгать дөньяның сынау йортын икәнлеген онытырга ярамый. Менә бу хадисне бер яһүди ишеткән. Мисырда, Египетта. Ә Ибн Хаҗар, Хафиз Ибн Хаҗар дигән казый була. Бик зур казый шәһәрдә. Дәүләт, зур дәүләтнең казые. Һәм аны ул урамда бара җәмәгать үзенең министрлары белән. Күз алдына китерегез кортеж. Казый бара, мөселманның казые. Кортеж бара, атлар. Хәзергесе вакыттагы кортежны белә, беләбез. Президент килгән вакытта, премьер-министрлар йөргән вакытта ул да бара кортеж белән җәмәгать. Бер яһүди чыга. Май сатучы. Өсте буялып беткән. Арып талчыгып беткән, кайнар май сата, ул пешә дә бит инде шушында, киемнәре пычранып беткән. Тукта әле дип кортежны туктата. Бу җәмәгать хәзергесе вакыттагы кортеж түгел инде, барыбер хәзергесе вакыттагы кортежны туктата алмыйсың. Бәреп кенә үтерергә мөмкиннәр. Ул вакытта кортежны туктата яһүди. Казый янына килә һәм әйтә. Тыңла әле мине, ди, сорау бар, ди. Сезнең пәйгамбәрегез, ди, дөнья мөселманның төрмәсе дип әйткән, ди. Кәфирнең җәннәте дип әйткән, ди. Сезнең фикерегез буенча мин кәфир бит инде, ди, яһүд әйтә. Мин мөселман түгел, мин кәфир, ди. Кара әле минем тормышым җәннәтме, ди. Кара үзеңне, ди. Бер дә төрмәгә ошамаган, ди. Кара ничек йөрисең, ди. Затлы кием, затлы атлар, дәрәҗә. Нинди югары урында утырасың, бер дә төрмәдә яшамаган. Казый әйтә, мин сиңа аңлатып бирәм, ди. Син, ди, шушы дөньяда нинди генә авыр, мәшәкатьле тормышта яшәсәң дә, ди, бу дөньядан бер вакытны китәчәксең, ди, ахирәт көнендә, әгәр дә сине Аллаһ Тәгалә җәһәннәмгә кертсә, бу дөньядагы тормышың җәннәт булачак сиңа, ди. Менә шушылай аңларга кирәк, ди. Һәм мин, ди, бу дөньяда, ди, никадәрле, ди, байлык, нигъмәт эчендә яшәсәм дә, бернинди авырлык күрмичә, бер вакытны дөньядан китеп, ахирәт көнендә мине җәннәтле итсә Аллаһ Тәгалә, ди, минем бу дөньядагы тормышым, ди, төрмә булып калачак, ди. Ягъни, бармагыңны диңгезгә тык, шушы диңгезгә, диңгездән нәрсә ияреп чыга? Әзрәк юешлек. Менә җәмәгать. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бер мизгелгә кешене дөньяда гел кайгы, хәсрәт, авырлык, мәшәкать күреп яшәгән кешене бер генә мизгелгә җәннәткә кертеп чыгаралар да һәм Аллаһ Тәгалә сорый, дөньяда авырлык күрдеңме дип сорагач, юк, валлаһи күрмәдем дип әйтә. Дөньяда гел нигъмәт, рәхәтлек эчендә яшәгән кәферне бер генә мизгелгә җәннәткә, җәһәннәмгә кертеп чыгаргач, бер генә мизгелгә җәһәннәмгә кертеп чыгарганнан соң, дөньяда күрдеңме рәхәт дип сорагач, юк, күрмәдем дип әйтә. Юк, җәмәгать, дөньядагы бер нәрсәгә дә саналмый. Бу дөнья ул ахирәткә бара торган бер җәмәгать тукталыш. Менә без шушында хәзер көтәбез. Автобусны көтәбез. Килеп алып киткәннәрен. Бу дөнья җәмәгать ахирәткә әзерләнә торган урын, ни чәчсәң, шуны урасың. Мөмкин кадәр яхшылап чәчергә, яхшылап карарга, уңыш алыр өчен. Менә шушының өчен монда тырышырга кирәк. Аллаһ субханаһу ва тааля шушы дөньядан да үз өлешебезне алып, Ахирәтебез өчен күбрәк тырышып яшәргә Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тааля насыйп кылса иде. Акулу каули һаза ва астагфируллаһу ва лакум ва лисаирил муъминин вастагфируһу иннаху хуал гафурур рахим.